Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Язның бірінші белгілері. Әлмәтте төбелерін текшіру бойынша рейдлар башланды. Также просим жителей, чтобы они при движении под скатами крыш обращали на это внимание и берегли себя, в сторону уходили. Кисәтә торалар алдана торабыз. Азнакайның күп функцияле үзәге хезмәткәрләре кыргылдырларга каршы киңәшләр бирә. Бездә дә көн саенда 100-150 пока поток маленький, шул хәтле кеше килә инде көн саенда. Алты ел рәттән Әлмәт иң яхшысы. Калабызда кар машиналарында кросс буенча Россия кубогына ярыш узды. Огромное количество, соответственно, пилотов и достаточно таких интересных людей выступают, показывают профессиональное свое, соответственно, вождение на снегоходе. Калабызда язның беренче билгеләре күренә башлады. Тик коммуналь хезмәтләр өчен аның шатлыкка карый күбрәк проблема тудыруы ачыкланды. Шул сәбәпле Әлмәттә түбәләрне боздан чистартуны контрольдә тотуны көчәйтү буенча эш башланды. Экология һәм төзекләндерү департаменты белгечләре дүшәмбедән боз сөңгеләре һәм түбәләрдән кар чистартуны тикшерү буенча рейдка чыктылар. Чираттагы тикшерүгә масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре дә кушылды. Пожалуйста, выгнали за эту чистосутки есть. Вчера замечание просто сделали, сегодня в управляющей компании многие вышли, отработали. Экология һәм төзекләндерү департаментының әйдәүче белгече Андрей Афанасьев боз сөңгеләрнең күп күләмдә шәһәр үзәге Клара Цеткин һәм Радищево урамнарында теркелгәне турында сөйли. Торак йорт түбәләрен кар һәм бозлардан чистарту өчен идарәче компанияләр җаваплы. Беренче җылытулар түбәләрдәге боз сөңгеләрнең санаулы сәгатьләр эчендә барлыкка килергә мөмкин булуын күрсәтте. Идарәче компанияләр иң беренче чиратта тротуарлар өстендә җәяүләр йөри торган урыннарда эшли. Дүшәмбе көнне белгечләр 50дән артык адресны әйләнеп чыгалар һәм хокук бозуларны теркиләр. Шушы көннәрдә кисәтүләргә игътибар иттеләрме икәнне тикшерү өчен тагын бер кат рейд оештыралар. Хәзерге вакытта без Ленин урамында урнашкан 24нче йорт янында. Монда боз сөңгеләреннән кала, подъездга керә торган ишек өстендә күп күләмдә кар да җыелган. Гамәлдәге нормалар нигезендә идарәче компанияләргә түбәнең карниз өлешен чистарту мәҗбүри һәм бу боз сөңгеләренә генә кагылмый. Минус температурасы сакланганда кар калынлыгы 30 см-дан артып китсә, ул да чистартылырга тиеш. Көннәр җылыткан очракта кар калынлыгы биеклеге мөһим дә түгел. Быстрее реагирует. Кто-то уже начал работу вчера. Кайбер идарәче компанияләр тиз эшкә керешә, кайберләре әкрен генә маташа. Кичә инде махсус техника чакыртучылары да булды. Без аларның берни дә эшләмәүләрен ачыкласак, башта кисәтү ясыйбыз, аннары сөйләшүгә чакырабыз һәм протокол төзибез. Ә бу штраф була дигән сүз. При движении под скатами крыш обращали на это внимание и берегли себя, в сторону уходили. Мондай рейдлар нәтиҗәсендә ел башыннан 9 идарәче компаниягә күрсәтмәләр җибәрелгән. Әгәр сез дә күп фатирлы йортыгызның түбәләре вакытында чистартылмавын күрсәгез, бу хакта экранда күрсәтелгән номер буенча хәбәр итәргә мөмкин. Соңгы вакытта күпләр телефон аша мошенниклар белән очраша. Билгесез затлар күп функцияле үзәк, ягъни МФЦ белгече исеменнән гражданинга кәрәзле телефоннан шалтыраталар һәм төрлечә хәйлә корып, СМС хәбәр белән җибәрелгән кодны сорыйлар. Мошенниклар аны нәкъ менә дәүләт хезмәтләре порталында аккаунтка керү өчен алырга тырыша. Аннан алынган мәгълүматлар ешрак кредитлар алу өчен кулланыла. Әлеге мәсьәлә хакында Азнакай күп функцияле үзәгендә эшләүчеләр белән безнең коллегаларыбыз сөйләште. Дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр күрсәтүнең күп функцияле үзәге дәүләт хакимияте органнары, җирле үзидарә органнары һәм дәүләт муниципаль хезмәтләре күрсәтүдә катнашучы оешмалар белән үзара хезмәттәшлек, гражданнарга һәм оешмаларга мәгълүмат бирү, документлар кабул итү һәм бирү, персональ мәгълүматларны эшкәртү функцияләрен гамәлгә ашыручы дәүләт учреждениесе. Дәүләт муниципаль хезмәтләр күрсәтү үзәге бүген 300-гә якын юнәлештә хезмәт күрсәтә. Халыкның һәрбер мөрәҗәгатен уңай хәл итү өстендә эшлиләр. Күп функцияле үзәкләрдә хезмәтләр түләүсез нигездә бер тәрәзә принцибы буенча күрсәтелә. Безнең Азнакайда 12 тәрәзә, бер тәрәзә Актүбәдә
эшли. Анда да күп кеше мөрәҗәгать итә. Бездә дә көн саенда 100-150 пока поток маленький, шул хәтле кеше килә инде көн саенда. Рәмзия Шәйхулова сүзләренә караганда, мошенниклардан зыян күрүчеләрнең яшь категориясе төрле. Яшьләрдән алып өлкәннәргә кадәр кемнең телефоны бар, кемгә шалтыратырга була. Кырыгалдарлар алар белән элемтәгә кереп сәгатьләр буе сөйләшәләр, сөйләшүдән җибәрмиләр, икенче бүлмәгә чыгарга кушалар. Алар телефонга килгән кодны сорыйлар. Кеше я куркып кала, я ашыгып кодны әйтә, һәм нәтиҗәдә үз дәүләт хезмәтләренә керә алмый, аның аккаунты ватылган булып чыга. Бездә инде восстановление функциясе бар. Кеше паспорты белән килә, телефоны белән, аның телефонына килә яңа код, яңа SMS белән, и уже шуны үзгәртеп керә кеше үзенең аккаунтына. Шуны онытырга ярамый. Күп функцияле үзәк белгечләре беркайчан да шәхси мәгълүматларны һәм раслау кодларын телефоннан сорамый. Есть звонки, да, не скрою. Шалтыратулар бар, яшермим. Башта сылтау белән шалтыраталар. Мәсәлән, шул ук МФЦ яки анда ниндидер документлар сорыйлар. Мин андыйлар белән кыска гына сөйләшәм, трубканы гына куям, һәм бетте. Нигә мошенниклар белән сөйләшергә? Башкаларга да шуны киңәш итәм. Трубканы куегыз. Трубку положите и все. Әгәр дәүләт хезмәтләре порталындагы аккаунт ватылып, аңа керү мөмкинлеге шикләнгән икән, паспортның төп нөсхәсе белән күп функцияле үзәкнең Азнакай филиалына мөрәҗәгать итәргә була. Белгечләр аны торгызырга булышачак. Татарстан күп функцияле үзәге офисларының эш графигы күп функцияле үзәк дәүләт бюджет учреждениесенең рәсми сайтында бастырылган. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт өстәл теннисын үз итүче спортчыларны да җыйды. Татарстанның от казанган төзүчесе, Әлмәт районының мактаулы гражданина Ришат Әбүбәкеров истәлегенә узган 5нче ярышлар Татарстаннан тыш Башкортстан Республикасыннан да кунаклар кабул итте. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Озак еллар буе район башлыгы булып эшләгән шәһәребез үз эшенә лаеклы өлеш керткән Ришат Фазлетдин улы Әбүбәкировны калабызда һәм районыбызда күпләр белә, ярата һәм сагынып искә ала. Бүген Мирас спорт комплексында уза торган әлеге турнир да аның якты истәлегенә багышлана. Ришат Әбүбәкеров Әлмәт районы Яңа Кәшир авылы егете. Аның хезмәт юлы Совет армиясе сафларында хәрби төзелештә башлана. Әлмәттә шәһәр комитетының оештыру бүлеге инструкторы, ВЛКСМның шәһәр комитеты беренче секретаре, Татарстан өлкә комитетының комсомол оешмалары бүлеге мөдире, Әлмәт шәһәр комитетының оештыру партия һәм кадрлар эше бүлеге мөдире булып эшли. Аннары Татнефть акционерлык җәмгыятендә генераль директор ярдәмчесе, иҗтимагый элемтәләр бүлеге башлыгы, аппарат җитәкчесе, генераль директор урынбасары. 2001 елдан башлап 10 ел буе Ришат Әбүбәкеров Әлмәт районын җитәкли. Ул еллар тарихка шәһәр һәм районның социаль-икътисади үсеше, торак-коммуналь комплексын реформалау һәм модернизацияләү, экологик торышның яхшыруы белән кирип калды. Фидакар хезмәте һәм айрым казанышлары өчен Ришат Фазлетдин улы дуслык ордены, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнде. Ул Татарстанның от казанган төзүчесе, Әлмәт муниципаль районының мактаулы гражданины. Он и в хоккей играл, он и на лыжах бегал. Хоккейда уйнады, йөгерә дә иде, көрәште дә, спортны яратты, спорт белән актив шөгыльләнде. Гомеренең соңына кадәр өстәл теннисы уйнарга йөри иде. Играть. И вот мы с ним начинали в свое время в комсомоле потихонечку играть и так далее, и так далее. Он очень любил. Даже в последние дни он тоже приходил в спортзал и играли. Әлеге ярышлар инде күркәм спорт гадәтләренең берсенә әверелде. Быел шәхси беренчелектә 92 спортчы көч сынашты. Развивается настольный теннис довольно-таки хорошо. Бездә өстәл теннисы ярысы ук үсә. Үз тренерыбыз да бар. Ел саен күбрәк катнашучылар белән киләбез. Зур бер команда булып. У нас это традиционный турнир, и с каждым годом мы приезжаем все больше и больше команды. 0-4. Ярышларда 7 комплект бүләк уйнатылды. Шуларга өстәп очрашуның иң яшь һәм иң өлкән катнашучысына махсус бүләкләр тапшырдылар. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть тау чаңгысы комплексында зур кышкы бәйрәм узды. Ялларда бирдә снежные старты исемле корпоратив спорт ярышлары старт алды. Актив ял һәм кышкы күңел ачуларны яратучыларга бай программа әзерләнгән иде. Чараны безнең төшерү төркемендә күрде.
Кофеин исемле кавер төркем чыгышы, биюләр, балалар һәм өлкәннәр өчен уеннар, бәйгеләр һәм бүләкләр. Оештыручылар чара барысының да күңеленә хуш килсен дип тырыша. Спорт фестивале бер юлы 3 спорт төрен берләштерә. Тау чаңгысы, сноуборд, кросс һәм биатлон. Быел чара бөтен гаилә өчен бәйрәм девизы астында уза. Формат һәм ният яңа булса да, спорт рухы, масштаб һәм оештыруга җаваплы караш үзгәрешсез кала. Булат Ханнанов сноуборд дисциплинасында 34 яшькә кадәр категориядә үз көчен сынарга килә. Синдә потенциал күрәбез дип 15 яшендә аны бу спорт төренә әтиен салып килә. Шул вакыттан бирле мин тау чаңгысы комплексының даими кунагы ди спортчы. Бик Таоши, мин 15 ел кататься итәм, йөрим бу хәзинәгә. Беренче урын алабыз, Алла берсе теләсә. Тау чаңгысы комплексының тауларына илебезнең Татнефть компаниясе булган төрле төбәкләреннән 170 катнашучы килә. Сделано все для того, чтобы наши гости, как из других городов, так и альметьевские друзья, получили удовольствие от времяпровождения здесь. На старт, внимание, марш! Актив yol yaratучыларның күбесе гаиләләрендә йөртә. Мисал өчен Казаннан килгән Захаровлар гаиләсе. Аларның барысы да актив спорт белән шөгыльләнә. 15 лет уже занимаюсь сноубордом. Үзем 15 ел сноуборд белән шөгыльләнәм. Миңа ярып барлык гаиләдә шөгыльләнә башладым. Хатыным чаңгыда да, сноубордта да йөри. Кызым Полинаны да бу елны чаңгыга бастырдым. Инде яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Полина тоже у нас дочку поставила на лыжи. Буквально в этом году уже очень хорошие результаты показывает. Спортчылар тау чаңгысы һәм сноуборд кросс дисциплиналарында 2 яшь категориясендә үз көчләрен сынадылар. Беренчесе 18 яшьтән 34 яшькә кадәр, икенчесе 35 яшьтән өлкәнрәкләр. Киеренке атмосферада катнашучылар дистанция һәм киртәләрне оста үтеп, яхшы чыгышлар күрсәтте. Впечатления прекрасные, но сегодня очень холодно, конечно, трасса прям... Бүгенге чара миңа бик ошады. Бары уңай хисләр. Салкын булганга, трасса бик каты иде. Шуңа чыгыш ясаганда авыррак булды. Мин 4нче урында. Бераз гына кәеф төште, ләкин мин сноуборд буенча Татнефть ярышында катнашуыма бик шат. Нравится участвовать в соревнованиях по сноуборду в Татнефти. Снежные старты корпоратив ярышларның башыгына. Ел дәвамында спортчыларны тагын берничә гаилә фестивале көтә. Ял көннәрендә спортның техник төрен яратучылар Әлмәттә кар машиналарында кросс буенча Россия кубогына җыелды. Иң көчле спортчылар Экстрим парк трассасында кадерле кубок иясен ачыклау өчен берләште. Бу спорт төре Әлмәттә 200 ел элек барлыкка килә. Елдан-ел анда катнашучылар арта торып, калабыз чын-чынлап кар чаналары Россия кубогының төп мәйданчыгына әверелә. Кар машиналарында ярыш буенча Россия кубогы безнең колабызда уза торган традицион чара. Беренче тапкыр ул 2001 елда уздырылып, Әлмәт төбәгенә соңрак килеп ул шушы урында теркәлеп тә кала. Ләкин быелгы ярышларның үзенчәлеге шунда ки, ярышларны уздырыр өчен кар табылмаган һәм шушы дистанцияны ясар өчен 2-3 көн дәвамында бөтен шәһәр территориясеннән кар ташырга мәҗбүр булганнар. Коршыналар һәм байклары сноубайкларда узыш быел тәүге кат узды. Борын һәм тизлек яратучыларның яраткан техникасы. Быел ярышларга илнең төрле төбәкләреннән 50-гә якын спортчысы килгән. 6 раз подряд Альметьевск становился лучшим организатором. 6 ел рәттән Әлмәт кар чаналарында узыш оештыруда иң яхшысы булып танылды. Бу юнәлештә зур команда эшли. Калабызда техник спорт үсешенә керткән лаеклы өлешләре өчен һәрберенә зур рәхмәтне җиткерәсем килә. Поблагодарить их за тот огромный труд, вклад, который они вносят в развитие технических видов спорта в нашем городе. Әлеге спорт төре техник яктан да ярысы катлаулы һәм үзенчәлекле. Моны җанатарларда ассызыклый. Огромное количество, соответственно, пилотов и достаточно таких интересных людей выступают, показывают профессиональное свое, соответственно, вождение на снегоходе.
Руслан Әгләмов бу спорт түрендә 2016 елдан ул аквабайк буенча спорт мастеры. Каршыналарында кышын үзен формада тотар өчен шөгыльләнә. Снега в этом году очень мало, поэтому физическая подготовка оставляет желать лучшего, но вот едем, стараемся, готовимся дальше. Вот, в принципе, понравилась такая рабочая обстановка. Татарстан командасын ярышларда 6 әлмәтле тәкъдим итте. Нәтиҗәләргә килгәндә командалар арасында беренче урынны Ямбург, икенчене Факел яулады. Ямал-Ненец автоном округының җыелма командасы 3нче урынны алып китте. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçlarыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.